Седьмой Б хочет показать для вас сценку «Эш биткач у Наргаяры». Эш биткач? Все понятно. Бик матур бер җәйге көн. Өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәге дәресен карый. Шул күңел берлән укый ул, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озак шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйның чакыра тышка кояш. Макса! Тише, тише! Бу кояшның сүзенә каршы җавабында бала. Тукта, собырый, уйнасам, уйнамыйм. Тукта, собырый, уйнамыйм, уйнасам дәрсем кала. Көн озыныш, ул уйынның мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышка уйынга, булмыйча дәрсем тамам. Ул шулай дип кимчелек бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәрсенә. Өй түрендә шул заман сайрый ботакта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый. Өйдәнешкә, менең аш, шитә бик күп торышты. Тормагы җирдә һаман. Шикшитышка, инде хәйбәт, инде шәм булган заман. Сандугачка каршыга биргән җавабында бала. Юк, сөекле сандугачым, уйнаса дәрсем кала. Тукта әле, бетсен дәрес, әйтмәсәң дә уйнарым. Син дә сайрарсың матурлап, мин авызыңны тырынларым. Ул шулай дип һич зарар бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Шул вакытта өй түрендә бакчада бер алма агач. Чакыра тышка сабыйны. Алмагачның сүзенә каршы җавабында бала. Юк, сөекле алмагачым, уйнасам дәрсем кала. Тукта, собрый, аз гына. И кадерле алмагач, һич уенда юк кызык, дәрсем хәзерләп куймагач. Күп тә үтми, бу бала куйды тәмамлап дәрсенә. Куйды бер читкә җыеп, дәфтәр, китапны барсыны. Чыкты йөгереп бакчага. Кем чакырды? Хәзер мин дәрес итеп булдым. Әйдәгез, уйныйбыз бергә. Шунда аңа бик матурлап елмаеп килде кояш. Шунда аңа кып-кызыл зур алма бирде алмагач. Шунда аңа шатланып сайрап җибәрде сандугач. Шунда аңа баш иделәр бакчада һәрбер агач.